Ул вакытта бәсен нәрсә химия заманы иде. Химия заманы бит шуны белән шашкан дип әйтергә була инде әйме. Үземә дә ул мин бит ошый да заман өйгә килеп кенә кердем әле мин дип әйтим инде әниләр иренә. И килеп керә менә бер җегет безгә. Ул килеп керә минем энем янына. Майсырага килгәндә бу мин монда очрадым. Менә монда алган әйберләребезне тармар итә башладылар. Безнең стройматериаллар бар иде. Менә монда алган бу җыртны без салырга фундamenтлар эшләп куйган мине. Безнең тармар китереп бетерделәр. Кайсын сарайдан алып чыктылар, кайсын нидән башладылар. Баш татлык башланды. Шуннан соң мин Яхьяга әйттем, Яхья, бу булай булмый. Квартирадан җавабыз да, кайтабыз әйгә нигә? Ник син бармыйсың мәктәпкә? Ник бармыйсың син мәктәпкә? Әнекем баруга куркам мәктәпкә. Не инде? Куркаклык. Ник что куркаклык? Химия укытучысы итепме? Хит химия итеп, хит татар теле итеп. Ә минем бик каты теләгем бар иде татар телен укыту. Шул хәле. Мин татар телен бик ярата идем укытырга. Ул вакытта менә татар теле бераз гына башланып киләдер. Бу 90-нчы еллар иде инде. Ул әйтте: "Хорошо. Давайте номер телефона, я запишу вас и итәбез." И шулай итеп, күптән озак та үтмәде, мине татар теле укытырга чакырдылар. Ул вакытта инде укыталар әле рус мәктәбендә инде. Руслар да укыйлар, анда татарлар да укыйлар, бөтен Себергә кичмеш күрәгә. Җири башладым депутатларга, Разил Валиевичка, чаттык, үзем мендем лично Разил Валиевичны. Саврускига инде без конца җириләргә, Хәсән Кадрович Чердиннага 97 елның 15 июлендә Кабугин тарафыннан приказ булды, боерык булды. Мәктәпне ачырга дигән менә шушы бинада. Менә ул бинаны күргәнсез инде, бетте инде ул. Җанды бит инде ул. Кемне билгелибез татар мәктәбен җитәкләргә? Только сез калды. Менә ул вакытта 43 яшь. Яшь, конечно. Эшли торган вакыт. Да. Мин аны нәрсә икәнен белмим, но мине димләделәр. Мин киттем теге ничектеләр. Җиктеләр әле. Бер нинди мөгезсез шикелле. Дөресен генә әйткәндә, шулай. Шул хәтле. Ул бик зур, бик җаваплы, бик авыр эш икәнен белгән булсам шулай. Шул кадәр дәрәҗәдә тотынмаган булам булыр идем. Әйе.